Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Адәм баласын бу җирдә нәрсә йөртә? Без әйтәбез, ризык дибез, ашау. Хәтта кешенең иртә белән иеннән чыгып китүе дә ризык эзләп, үзенә көн күрешкә ниндидер ашамлык табу менә максаты шул. Балаларына ризык алып кайту, хатынынамы яки үзенәме? Шуңа күрә бүген әзрәк ризык турында сөйләшеп китик әле. Тәгаен әйткәндә күп ашау турында. Ни өчен дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әз ашагыз, озак яшәрсез" ди. Бу шаккатмалы сүзләр, мөхтәрәм кардәшләр. Менә хәзерге заман галимнәре шуны раслаганнар. Күп ашаган кешенең ашказаны тулганнан соң диафрагмасын кыса икән. Диафрагма үз чиратында кыса үпкәне. Үпкә белән тулысынча сулыш алып булмый. Шуның нәтиҗәсендә безнең организмның кайбер күзәнәкләренә кислород барып җитә алмый һәм алар үләләр. Күзәнәкнең үлүе бу картаюның иң беренче билгесе. Менә мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ике сүз белән "Әз ашагыз, озак яшәрсез" дип безгә тормышның, сәламәтлекнең нигезен аңлатып күрсәтә. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына җибәрәләр табибларны. Бу табиблар киләләр дә әйтәләр: "Без килдек шундый ерак-ерак илләрдән, сине һәм синең өммәтеңне, синең халкыңны дәваларга" диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Безгә ди табиблар кирәк түгел, без авырмыйбыз" ди. Шакката бу табиблар, ничек инде? Бөтен кеше авырый, ә сез авырмыйсыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Без стәл артына ашыйсы килмичә утырмыйбыз" ди. Ашаган очракта да туйганчы ашамыйбыз ди. Шуңа күрә без авырмыйбыз ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, сәламәтлекнең сере күп ашамау. Монда витаминнар да кирәкми, күп йөрү дә кирәкми, монда тренажерларга бару да кирәкми. Бары тик үзеңнең ашавыңны күләмен чамалау. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ашказаныгызны 3 өлешкә бүлегез. Берсендә су, берсендә ризык, берсендә һава булсын" ди. Кай вакытта, мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде хәтта су белән һавага да урын калмаска мөмкин. Менә хәзерге вакытта 80% авырулар безнең керә авыз аркылы, ризык ашау аркылы. Бигрәк тә күп ашау, ул, мөхтәрәм кардәшләр, нәфесне арттыра безнең. Ягъни күбрәк ашаган сайын синең рухи яктан караганда нәфесең күбрәк таләп итә башлый. Син тормышка ныграк бәйләнәсең. Тәмле әйбергә ныграк бәйләнәсең. Йомшак әйбергә, кыйбатлы әйбергә ныграк бәйләнәсең. Шуңа күрә бай булган кешеләрнең күбесенә игътибар итсәгез, гадәттә алар симерүгә дучар. Һәм инде үзләрен шушы эштә тотып торалар. Ничек тә булса контрольдә тотырга тырышалар. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук күп ашау ул әле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәтендәге яман билги, ягъни тышкы яктан караганда. Мәсәлән, Гомәр радиллаһу анһу әйтә: "Кырсагы чыккан кешедән дә ямсыз кеше юк" ди. Ягъни симергән кешедән, кырсагы чыгып торган кешедән инде. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кеше тутыра алган иң яман капчык ул ашказаны" ди. Кырсак ди. Ягъни җир йөзендә капчыклар бик күп. Һәм ашказанда үзенә күрә бер ул капчык. Менә шушы тутыра алган иң яман капчык савыт ул да булса ашказаны ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Менә безнең халкыбыз инде бик күп дәврләр буена ачлык күрде. Бәлки шуңадыр да безне дәваниләребез аша дип үстерделәр. Ягъни безгә эләкмәде, сезгә булсын дип үстерделәр. Ләкин шулай да, мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге вакытта ризыкның чамасын белергә кирәк. Ул гына түгел, балаларыбызны да кыстап хәтта ашатмаска кирәк. Менә шулай итеп үзебезнең балаларыбызда шушы ризыкка карата ниндидер бер бәйлелек тудырмаска кирәк. Һәрбер кеше дә үзенең нормасын, чамасын белә. Бары тик шушы чаманы тәрбияләргә кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.